Иң башта сүз булган. Сүз Аллаһы белән булган. Һәм сүз Аллаһы булган. Сүз иң башта ук Аллаһы белән булган. Бар нәрсә сүз аша яратылган. Һәм яратылган һәр нәрсә аңардан башка яратылмаган. Аңарда тормыш булган, һәм шул тормыш кешеләргә яктылык биргән. Яктылык караңгылыкта яктырта, караңгылык исә аны сүндерә алмаган. Аллаһы тарафыннан җибәрелгән Яхья исемле бер кеше бар иде. Яхья шаһид булып килде. Аның аркасында барысы да иман китерсеннәр дип, яктылык хакында шаһидлык бирергә килде. Ул үзе яктылык түгел, ләкин яктылык хакында шаһидлык бирү өчен җибәрелгән иде. Дөньяга килүче һәр кешене яктыртучы яктылык чын яктылык иде. Ул дөньяда булды, ләкин дөнья аның аша яратылган булуына карамастан, аны танымады. Ул үз кешеләре янына килде, әмма үзенекеләр аны кабул итмәде. Аны кабул итеп, аңа инанучыларга ул Аллаһы балалары булу хокукы бирде. Алар каннан да, тән нәфсеннән дә, ир нәфсеннән дә түгел, Аллаһыдан тудылар. Сүз кеше булды, безнең арада яшәде. Мәрхәмәт вә хакыйкать белән тулы иде ул. Без аның данын, атаның бердән-бер угылына биргән данын күрдек. Яхья аның хакында шаһидлык биреп, артымнан килүче миннән алга чыкты, чөнки ул миннән элек бар иде дип сөйләгәнем менә шул инде, дип кычкырып әйтте. Аның тулылыгыннан без һәммәбез мәрхәмәт өстенә мәрхәмәт алдык. Канун Муса аркылы бирелгән, мәрхәмәт һәм хакыйкать исә Гайса Мәсих аша килде. Аллаһыны беркем беркайчан күрмәгән. Аны ата өчен иң якын, бердән-бер угылы безгә танытты. Иерусалим яһүдиләре руханиларны һәм левиләрне Яхьядан син кем дип сорарга җибәргәч, ул үз шаһидлыгын бирде. Аларга ачыктан-ачык, һич тә яшермичә, мин Мәсих түгел дип иqrar итте ул. Алар аңардан, кем соң син, Ильясмы дип сорадылар. Юк, диде ул. Вәгъдә ителгән пәйгамбәрме? Юк, дип җавап бирде Яхья. Шунда алар, алайса кем соң син? Безне монда җибәргәннәргә җавап бирү өчен үзең хакында безгә нәрсә әйтерсең? Яхья Ишагыя пәйгамбәр әйткән сүзләрне кулланып, булай диде: Мин Раббыга юлны турайтыгыз, дип чүлдә яңгыраучы тавыш. Җибәрелгәннәр фарисейлардан иде. Алар Яхьядан, син Мәсих тә, Ильяс та, вәгъдә ителгән пәйгамбәр дә түгелсең, ни өчен соң суга чумдырып йөрисең дип сорадылар. Яхья аларга, мин чумдыру йоласын су белән башкарам, әмма арагызда сез белмәгән берәү тора. Артымнан килүче нәкъ менә ул инде, мин аның аяк киеме кайышын шишәргә дә лаек түгелмен, дип җавап бирде. Бу вакыйгалар Яхья суга чумдыра торган урында, Үрдүн елгасы аръягындагы Бәйтәниядә булды.
Икенче көнне Яхья каршына килүче Гайсәне күреп, менә дөньяның гөнаһын үз өстенә алучы Аллаһы бәрәне. Артымнан килүче берәү миннән алга чыкты, чөнки ул миннән элек бар иде, дип сөйләгәнем ул үзе. Мин аны танымадым, ләкин аны Исраил халкына таныту өчен суга чумдыру йоласын башкарырга килдем дип әйтте. Яхья былай дип янә шаһитлык бирде. Мин рухның күгәрчен кебек Гайсәгә күктән иңүен һәм аның өстендә калуын күрдем. Мин аны танымас идем, әмма суга чумдырырга дип мине җибәргән зат, рухның кемгә иңүен һәм өстендә калуын күрсәң, изге рухка чумдыручы шул булыр дигән иде. Мин моны күрдем һәм шаһитлык бирәм. Ул Аллаһы угылы. Иртәгесе көнне ике шәкерте белән шул урында торган Яхья узып баручы Гайсәне күреп, менә карагыз, Аллаһы бәрәне диде. Ике шәкерт аның бу сүзләрен ишетеп, Гайсә артыннан киттеләр. Гайсә исә борылып карап, аларның арттан килүен күрде дә, сезгә нәрсә кирәк диде. Алар аңардан, Рабби, син кайда яшисең дип сорадылар. Рабби, остаз дигән мәгънәдә. Гайсә аларга, әйдәгез минем белән, үзегез күрерсез диде. Сәгать 4-ләр чамасы иде. Алар Гайсә белән барып, кайда яшәгәнен күрделәр һәм ул көнне аның янында калдылар. Яхьяның Гайсә турында әйткән сүзләрен ишетеп, аның артыннан киткән икенең берсе Шимон Петрның бер туган кардәше Андрей иде. Иң элек ул Шимонны табып, аңа без Мәсихне чираттык диде һәм аны Гайсә янына алып килде. Мәсих май сөртелгән зат мәгънәсендә. Гайсә исә Шимонга карап, син Яхья угылы Шимон, синең исемең Кифас булыр диде. Кефас һәм Петр дигән исемнәр кыя мәгънәсендә. Икенче көнне Гайсә Галилеягә барырга булды. Андрей белән Петр кебек үк Бәйтсайда шәһәреннән булган Филиппны очратты һәм аңа, минем артымнан бар диде. Филипп Натанаилне табып алып, без Насаралы Йосыф угылы Гайсәне таптык. Аның хакында Муса канунда, шулай ук пәгамбәрләр дә язганнар диде. Натанаил исә аннан, Насарадан нинди дә булса яхшы нәрсә чыгармы икән дип сорады. Барыйк, үзең күрерсең диде Филипп. Гайсә үзенә таба якынлашып килүче Натанаилне күреп, аның хакында менә чын Исраили, аңарда һич нинди мәкер юк диде. Натанаил аңардан, син мине каян беләсең дип сорады. Филипп чакырганчы ук, инҗир агачы төбендә күрдем мин сине дип җавап бирде Гайсә. Остаз, син Аллаһы угылы, син Исраил патшасы диде аңа Натанаил. Гайсә, син мин сине инҗир агачы төбендә күрдем дигәнемә күрә генә ышанасыңмы? Моннан да зуррак нәрсәләр күрерсең әле дип җавап бирде. Һәм дәвам итеп, сезгә хак сүз әйтәм, күкләр ачылуын һәм Аллаһы фәрештәләренең Адәм угылы янына күтәрелүләрен һәм иңүләрен күрерсез диде.